Bizning yangi yil bayramlari iningina o'tib ketdi, lekin endi xastaxonaga murojaat etuvchilar bo'ldi. 31 dekabr kuni bizning Yangibo'g'at ovulundan, hamda Oqtanish ovulidan ikki гражданин Oqtanish ovuli Uzyak uramında yurgan belgisiz ishlov natijasida xastaxonaga murojaat etdi. Ham 2013-yilda bir bola 5-yanvar kuni xastaxonaga belgili ishlab murojaat etdi. Шулай ук шушы алда әйтелгән гражданин угарный газ белән отравиться итеп хастаханәгә терапия бүлегенә салынды. Безнең декабрь айында, декабрь ахырында гына килде. Үлгәннән соң сотмет экспертиза нәтиҗәсе белән алкогольный этиловый спирт, отравление этиловым спиртом Әҗәкүл авылы 70-нче елгы гражданинныкы. Biz şuшы yollarga хәтле балаларның елкы бәйрәмнәренә һәм инде Казанга баручы АТХ предприятиесендә планнан тыш правительствоның поручениесе буенча планнан тыш тикшерү үткәрдек. Һәм тикшерү нәтиҗәсе буенча тикшерү барышында безнең шушы балалар йөртә торган автобусның эчендә тавыш, шуның микроклимат параметрлары лаборатория инструменталь тикшерү үтте. Алар инде санитар таләпләргә җавап бирәләр. Һәм шулай ук инде АТХ предприятиесендә кимерүчеләргә каршы чаралар күрелмәү һәм инде гаражның санитар техник состояниесенең санитар таләпләргә җавап бирелмәү ачыкланды. Шулай ук инде снюс һәм инде табакосодержащий не табакосодержащий, никотин содержащий продукцияны сату нокталарында контроль бара, безнең мониторинг дәвам итә, кайнар линия эшли. Ләкин инде без үзебезнең хезмәт шушы правительствоның хаты буенча указы нигезендә планнан тыш КБО зданиесында сату точкасы тикшерелде. Алдан инде аның сату очрагы ачыкланган иде һәм тикшерү барышында аның бу препаратларны сатуы ачыкланмады. Минем җиткерәсе килгән фикерләр шушы. Ярый, рәхмәт сораулар. Ярый, рәхмәт.